Исәннәрмесез, дуслар! Исәнмесез, кадерле юмор сөючеләр, жанатарлар, телевизор караучылар, кадерле жюри. Әйдә шаяртның ширек финалында барыгызны да күрергә бик шатбыз! Ширек финалның беренче өлешендә 4 районнан җыелган командалар арасында ярыш узачак. Һәм инде безнең беренче команда Мөслим районы, Мөслим Кырмыскасы командасы. Әлмәт шәһәреннән Әлмәт КВН командасы килде. Зей районы, Зей әбисе командасы. Һәм инде Мәскәү шәһәре Понаехали КВН командасы. Бу 4 командадан икесе генә ярымфиналга чыгарга тиеш. Анда чыгыр өчен елмая торган смайликлар җыярга кирәк. Кемнең елмаюлар күбрәк була, шул җиңде. Бүген безнең ике бәйге сәламләү һәм импровизация. Һәм кем моны хәл итә? Жюри әгъзалары белән әйдәгез танышып китик. Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты, нәфис сүз остасы, шоумен Җавит абый Шакиров. Беренче моңсу смайл бар, дуслар. Татарстанның атказанган артисты, журналист, профессионал алып баручы Гөлназ Сафарова. Инстаграмның атказан блогеры, дустыбыз, матурыбыз, татар малай Ринат Галиахметов. Дуслар, безнең дустыбыз, юморист Әбри Хабриев. Татарстанның, Башкортстанның халык артисты, профессор, мастер спорта, безнең яраткан җырчы Салават абый Фатхетдинов. Жюри әгъзалары әзер күренеп тора. Тамашачы, сез әзерме? Командалар, традиция буенча без булдырабыз. Башлап җибәрәбез. Безнең беренче команда. Киттек, юмор башлана. Мөслим Кырмыскасы, Мөслим районы. Сәлем, дуслар, Мөслим Кырмыскасы командасы, сәлем! Сәлем! Ярый, қарым сезнең өр яңа формагыз, әфәрин, қарагыз. Минекенә ошаган, миңа карап ясадыгыз мәллә? Инде? Ярый, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Тирән рәхмәтләребезне Муллин Рамил Хәмзә улына һәм безне яраткан тамашачыбызга зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әзерме җиңергә? Әзер! Алайса, алга Мөслим Кырмыскасы! Сәлем Казан, сәлем Татарстан! Сезнең каршыгызда Мөслим Кырмыскасы КВН командасы! Карагыз әле, безнең Нойл каясың ул? Беләсегез килсә, ул пилмән ярышында вице-чемпион. Нигә вице гына? Бей, анда аш таза малай җиңгән иде бит.
Так җитте әнә карагыз, жюридан инде күренекле кешеләр утыра. Салават абый, Җавит абый, татар малай. Татар малай. Татар малай белән Наил пилмән ярышыннан бирле күрешмәгәннәр иде. Ябыккан дип уйлады Наил. Әнә ул инде дип уйлады Җавит абый. Мин кәҗәгә су салып калдырганым икән ул дип уйлады Салават абый. Шуңа җиңелдең дәме инде син? Yok, o beni bir bilmenge gene şimdi. Ansız da farışsız idi. Каралы Наил, Ознакайда апаңның хәлләре ничек? Ha, bu turda ozna kayda apa şaltartı balam hali. Bey. Bey. Alo, apa? Нинди апаң булыйм мин сиңа? Alo, Жизлей! Шәшәк кибете директоры эшләрен 8 март белән котлый. Хөрмәтле коллегалар, шушы халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлыйм. Һәм инде шул хөрмәттән кибеттән берәрсе шәлдерсәгез дә була. О! Шәшәктән башка. Степлер минеке. Әйтәгезә, бергәлә уйныйга, миндә миниатюр күрсәтәсе килә. Әйдә, озын сүзнең кыскасы. Без Мөслим кырмыскасы! Ay, hadi ya tek bir fok bak. 3, 2, 1, night. Безнең Мөслимдә 2 ел рәттән Сабантуй уздырылады. Шуңа бездә бу елны федераль Сабантуй. Күз алдына китерегез Сабантуй алдыннан халык җыены. Так, җәмәгать җыелдык. Бераз үзгәрешләр буенча сөйләшеп алабыз. Безнең инде 2 ел буе Сабантуй булмады. Шуңа күрә бүләкләр һәм инде уенга кирәкле реквизитлар шул ук 2 ел элек алган. Һәм инде бер уенның шарты бераз үзгәрде. Йомырка кабып йөгергәндә кашыкны гына тотып түгел, ә инде борынны да тотып йөгерәсе булачак. Безнең тагын инде вакыт бик кысым булачак. Һәм инде 2 уенны без берләштерергә уйладык. Ат чабышында безнең атлар капчык киеп чабачак. Аңладыгызмы? Гафу итегез, bir сорау мөмкинме? Мөмкин. Bu yılны катык төбеннән акча җыю булыр микән? Юк, быел катыктан акча эзләмибез. Аллага шөкер, федеральный бюджеттан акча бүленде. Аллаһ шөкер. Ay, hadi ya tek bir fok bak. Сугымда булган хәл. Ey, менә кызым, җәй буе пешән җыштың. Сиңа алгы бот. Син инде кызым, ай сайын кунакка кайтып йөрдең. Сиңа икенче бот. Улым, син инде барсында беләсең. Арткы бот синеке. Ә инде соңгы ботны улым, күрше Риза панкыртып бирсен. Миңа! Сиңа? Соң син ул сыерны капкага кысып үтермәгән булсаң, ул бит һаман да исән булыр иде. Ay, hadi ya tek bir fok bak. Белгәнегезчә, безнең Салават абый Зәкиевич мәдәният министрының киңәшчесе итеп алынды. Һәм инде Салават абый, үзегезнең коллегаларыгызга безне ярым финалга үткәргә киңәш итерсез әле. Сезнең алда Мөслим. Калганы Шарсим! Сөзі bizi Müslümlen kim ikenini bilsinler. Üpken şaktan izin kaldırıp atmalar istesinler. Мөслим Кырмыскасы, Мөслим районы. Һәм инде бөтен игътибар безнең жюри әгъзаларына нинди смайл куябыз микән? Мөслим районына әйе, башта смайлар, аннары соң сүзләр. Елмаябыз, барысы да елмая торган смайл! Birinchiden bu birinchi çıkış. Elbette ikinci, üçüncü, dördüncülerine jinglerek bulaşak. Yani çağıştırığa bir ağır çünkü bu birinci. Şimdi birinci bulgaç arada çıkış yasağı jingel tügül birinci şunu cevap aldık. Şu an göre bizde yemsiz beyden tügül, matur beyden başlara bulduk. Arabaların
Әлі бұлар бит туған ғана, бұлар бит зәй әбилері түгіл. Әлі бұлардың яшесілері көй. Әммә зәкләрегездә урынны инде хәзер олыларча җитди караш йөртә башладыгыз, молодцы. Шуңа күрә укугызда уңышлар, тырышырга, кырмыска кебек эшләргә вайт. Рахмат. Зур рәхмәт. Муслим Кырмыскасы, әфәрин. Озатабыз сезне сәхнә артына. Хаминдәйдәгез озакламыйча дәвам итәбез. Әлмәт КВН командасы. Әлмәт шәһәре. Әлмәт КВН командасы. Сәлам, дуслар. Сәлам! Хәлләрегез ничек? Бик әйбәт, прям супер. Әлмәттә КВН бик югары дәрәҗәдә высший лигада чемпион булдыгыз. Нишләп сез өчәү генә? Калганнар теге пожинают лавры. Аңлашылды. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Әлбәттә, мәдәният идарәсенә һәм яшьләр белән эшләү идарәсенә. Зур рәхмәт. Әзерме җиңәргә? Әзер! Алайса, алга каршы алабыз Әлмәт шәһәре. Әлмәт командасы сәхнәдә хәзер. Чыгыш ясарга барыбыз да әзер. Актуаль юмор жюри безгә булыша. Җәвид Гөлназ Әбриринат карагыз бер тамаша. Салават абый Зәкиевич, 90-нчы елның җәйге кич, Әлмәттә концерт урап узды. Салават. Исәнмәти. Илмир Салаватыч. Нәрсә сөйләсең син? Шаяртам инде, шаяртам, Җавидыч мин. Әйдәгез әле, дуслар, безнең команда белән танышып китик. Менә бу безнең участковый Марс. Үзе булмаганда без аны космический мусор дип йөртәбез. Исерекме син? Мәле, Эшләмиме? Эшли. Әйдәгез танышуны дәвам итик. Менә бу безнең Алия, Әлмәт безнең бердән-бер афроамериканка. Әбу Эльмир Дальтоник. Яралайса, әйдәгез юморга күчәбез. Беренче бюджетный миниатюралар. Хөрмәтле дуслар, март айында мәчеләрдә мәхәббәт уяна. Истәм, җитте инде, тор. Булмыймы? Ничек мәчеләр булдыралар, Хөрмәтле дуслар, беләсезме, бер кыз җәйгә хәтлек ябыгып өлгермәде. Мин кайттым, бәлешем! Шәһәр урамында. Рөстәм, җитте инде, тор. Әйдә. Кадерле тамашачылар, сез әле белмәгәнсездер, элек Җәвид абый Терминатор киносында катнашкан. Карыйбыз. I need your clothes.
your boots, and your motorcycle. No problemo. Дуслар, азактан нәрсе әйтәсе килгәни. Без бюджетниклар, әйме, һәм безнең бюджетникларның көлләре өчен ике генә мөмкинлек бар. Беренчесе әйдә шаяртта. Ә икенчесе хезмәт хакы килгәндә. Әлмәт КВН командасы. Әлмәт шәһәре. Бүтін иқтибары жюри әгъзаларына хәзер нинди смайл куярбыз микән? Әйдәгез башта смайл, Әбри елмая, Татармал елмая, Гөлнас елмая. Барысы да елмая торган смайлар. Салават абый һәм Җавит абый. Так, Гөлнас. Мин башламан, миңа бик ошады шундый бомбический башы, эме? Шундый күлдереп башладылар. Салават абый да миңа карап күлде. Аннан соң шундый видео вставкалар, Җавит абый вообще наслаждался үзен күреп анда. Ага бик ошады. Зур рәхмәт, Салават абый. Мин теге матур смайлик күтәрдем. Теге күрә торып, үз балаңа начар бәя куйып булмый инде. Мин дә аптырап куйдым, әйтәм, Салават абыйныкы микән, Җавит абыйныкы микән, баш батырмын инде кайткач, һәрбер КВН чыгышында фактура булырга тиеш, образларда шулай бит. Менә ортада басып торган Сөембикә манарасы. Аннан бик яхшы март мәҗлесе чыкты. Субханалла, менә шушындый фактуралы образлар күбрәк булсын. Мин бардык менә шушыны гына күтәрәм сезгә. Рәхмәт. Зур рәхмәт, Әбри. Менә шулай, әфәрин дуслар, сезне озатабыз сәхнә артына. Әлмәт шәһәре 5 елмая торган смайл. Давам итәбез. Һәм инде чираттагы команда. Дуслар, көтелгән команда Зәй әбисе, Зәй районы. Каршы алабыз. Зәй әбисе КВН командасы. Исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмез кызлар, егетләр. Ничек кәефегез? Кәйфләр әйбәт, Аллага шөкер. Урысча әйткәндә боевой. Ярый, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Без рәхмәтләребезне үзебезнең туган районыбыз Зәйебезгә белдерәбез. Безнең Зәйдә быел туган якылы. Шуңа күрә без бүтән рәхмәтебез үзебезнең Зәйебезгә һәм аның гүзәл кешеләренә. Бик яхшы котлыйбыз Зәй районы. Зәй әбисе, әзерме җиңәргә? Әзер! Алайса, алга сәхнәгә. Хәзер кыздырабыз. Барлык TikTok'та биючеләргә бездән җавап. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Сезнең каршыгызда TikTok тормас Зәй әбиләре. Кызлар, авызыгызны ачып сөйли башлаганчы сорыйм әле, сез ковидтан прививка ясаттыгызмы ул? Юк инде, башта переписка кирип калыйк әле. Аннары рисковать итәрбез. Ишеткәнегездер инде, интернетта сүгенүне киметтеләр. Без авыл кешеләре мал караганда ансыз булдыра алмыйбыз. Әйе, мал караганда ансыз булдырып булмый, бигрәк тә кәҗә малы белән шулай бит, Салават Зәкиевич. 5G интернет, ул инде безнең арага кирип бара. Кулланыгыз, бик тә уңайлы. Әйе, не 5G. Без монда өлкәннәр мөхитеннән булган хәлләрне генә күрсәтәбез. Өлкәннәр мөхите. Кәеф пенсия алгачкына күтәрелә. Исәнмесез, мин Лариса Гузәева.
Бу безнең әйдәйләнешик тапшыруы һәм безнең бүгенге кияү Фикрат Сибгатуллин. Ул иҗат кешесе, бик күп төрле уен коралларында уйный. Исәнмесез, мен көп төрле уен коралларында уйныйм. Бүген менә тапшыруга кубыз һәм курай алып килдем. Бүген ул монда үзенең ипотекасын түләшеп бетерергә гомерлек пар эзләп килгән. Аның хыялы Испаниядә диңгез буенда яшәү, ләкин кайбер сәбәпләр аркасында чит илгә чыга алмый. Условка бар. Рәхмәт, Фикрат. Сез өйләнеп караганыгыз бармы? Бар. Өйләндем башта, аннары карадым, ошамады. Ярый, әйдәгез хәзер кәләшлеккә кандидатлар белән танышып үтик. Рәхим итегез. Исәнмесез, үзегез белән таныштырып үтегез? Мин Зәйдән Рүзилә. 2 тапкыр кияүдә булдым. Беренче ирем 35-тә мәрхүм, икенче ирем 45-тә мәрхүм. Хәзер сезгә ничә яшь? 54. Анашыла. Икенче кандидатыбыз Ләйлә. Анкетасына язуы буенча ул үзенең фигурасына бик сак карый. Әйе. Сез уйламагыз. Мин иренгә ботка саткан идем, бик уңышлы чыкмады. Гәүдәгә китте. Рәхмәт, Ләйлә. Һәм безнең өченче кандидат. Стоять! Мин үзем. Фикрат, син минеке буласың. Юк, туктагыз әле, минем бит сайлау. Короче, әгәр дә мине сайламасаң, кубасыңны, ватан курайыңны сындырам. Һәм Фикрат, сез кемне сайлыйсыз инде? Мин курайымны сайлармын. Өлкәннәр мөхите. Әле төш вакыты гына, мин инде эт булдым. Район главасының чираттагы эш көне. Ләйлә. Кайда уйный ул музыка? Отдел культура кызларының 8 март бәйрәмнәре әз генә бетмәгән иде. Юк, туктале, мин сезгә ул бәйрәмнәрне качып үткәрегез дидем, эш урынында түгел. Соң Фикрат Рафикович, алар бит инде булайда отдел культурада түгел, фин палаты бүлмәсендә бәйрәм итеп яталар. Бар, чакыр үзләрен монда. Кызлар! Кызлар, бу нәрсә бу, Сез бит мәдәният бүлеге хезмәткәрләре. Нинди музыкалар тыңлыйсыз, бу мәдәният түгел, бу мәдәни оят. Ну, Фикрат Рафикович, аңлыйбыз инде. Эзгене яшьләрчә музыка тыңларга кирәк. Яшьләр белән бер дулкында йөзәргә кирәк. Исемнәребезне дә яшьләрчә әйтергә булдык. Ничек? Рали, Мили, Рили. Сез... Кем инде мин? Сез Фикро буласыз. Кора синаларны бирермен мин сезгә заманча. Сезнең 23 февральгә биргән бүләгегездә бик заманча булды. Хәзер шугарин нәрсә икәнен белдем. Сезгә шугарин ясаган кыз әдәби татар телен белде. Булды җитте дидем кара синаларны. Әйдә сөйләп күрсәтегез, алга таба планнарыгыз нинди? Нишләргә җыенасыз алга таба? Тордык, киттек, егылдык, Аллаһ әкбәр. Ну, бабайлар арасында сноуборд ярышы. Әбиләр арасында ләштит батыл. Үшігән бәрәңге фестивалі. Во! Менә монысы әйбәт, монысын үткәрергә кирәк. Тик иң беренче минем баздан башларсыз. Кыш салкын булды быел. Ярый булды, барыгыз, эшегездә булыгыз. Барыгыз, бар. Ләйлә, Әйе, Фикрат Рафикович. миниатюраны тәмамла. Тамам, хәзрәт. Хөрмәтле дуслар, без гади авыл хатын кызлары. Мин Бигеш авылыннан. Мин Буракилтәдән. Мин Карман авылыннан. Мин Сәвәләйдән. Әле ярый, әйдә шаярт бар. Уен аркасында без Казанга килеп, Казанны күреп кайтабыз. Казаныгыз үзегезгә булсын.
Ә бізге ярым финал. Зәй әбісі Зәй районы. Зәй әбісі командасы нишек бәлейбіз, қарыбыз жүреге Әбри Елмая, Ренат Елмая, барысы да Елмая тұрған смайлар. Құтлыйбыз сізні. Хаминді бір-екі сөз әйтсәгіз, бик яқшы болыр еді. Тотармалай. Білесізмі? Сіз уни башлағаш, әби білем абай әйдә шаяртны қарай башлады. Бұл битні біз яшьләр үшін дейбіз, әйме? Бұл зур яңалық, әйме? Бик зур рахмет, вақыт табып, мен аны келейтем енді қатнашқаныңыз үшін. Мен сіздің фанат, һәм мен сіздің һәр бір ойыныңыз финал кебек. Менә гүл топ. Рахмет сізге. Рахмет, бик зур, Ренат. Зур рахмет, Зәй әбісі, құтлыйбыз сізні. Импровизацияда көрішірбіз. Давам етебіз. Қазір енді Зәй районынан көшебіз Мәскәуге. Мәскәу, понаехали. Мәскәу КВН командасы. Сәлем, дуслар. Сәлем, Рамиль. Ничек хәлләр Мәскәүдә КВН уйнап буламы? Була барысы да яхшы. Безнең инде әйтергә кирәк, бу әйдә шаярт уены киңәйгәннән киңәя генә, шуңа күрә бөтен Рәсәйдә уйнаячакбыз бер булса. Ярый, дуслар, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Рәхмәтләребезне белдерәсез килә үзебезнең җанатарларга һәм инде команданың төп җанатары, иҗаташ дусты Роберт Исламовка әйтәсебез килә рәхмәтебезне. Зур рәхмәт барыгызга да. Мәскәү, кыздырабызмы бүген? Алыйса, алга! Синкайлардан погнали по городам, Башкортостан, Татарстан. Хәерле кич, дуслар, сәлем! Я егетләр, менә шушы була инде ул ширек финал. Нәрсә соң ул ширек финал? Ну менә 8 март көне сыман, әйме, иртән торасың, йөгерә башлыйсың, әзерләнәсең, шабаласың, кафаланасың, әйме. Һәм инде барысы да шул бер татарка өчен. Аңладым. Я татарка, бүләкләрне кабул ит! Шәһәрдән кайткан егет аны толаган әтәч белән күрешә. Нәрсә, Петька? Менә бу аякларың белән син мине кудың. Менә сиңа! Синкайлардан погнали по городам, Башкортостан, Татарстан. Я один такой стань. Фермер ялгыш кына сүгенде. Сука! Синкайлардан погнали по городам, Башкортостан, Татарстан. Я один такой стань. Барыбыз да беләбез, Элвин Грейның концертлары Татарстанда туктатылды. Һәм инде күз алдына китерегез, Элвин Грей Башкортстан артистларына шалтырата. Алло, Ришат! Сәлем, әйе, Радик! Ришат, синең Казанда концертларың бармы? Бар! Күпме? Бер атна буе! Әле русча да җырлыйсың. Пока. Айдар агай. Алло, Айдар агай, һаумыгыз? Хәлдәрегез ничек? Әйе, Радик инеме? Радик. Айдар абый, сез Казанда җырлайсызмы ул? Күпме? Гомер буе! Айдар агай, минем дә йырларны йырлайлы. Мин бит кеше йырын йырлайым. Алло, Салават Закич, син советник, мин советник. Әйдә инде шул ограничениеларны ташлыйк, а? Бер генә булса да концерт куеп. Юк, Казанда түгел. Әйдә Гөрҗидә. Әйе, юк, центрда түгел, квартирда. Әйе, юк, үзем өчен генә, әйе. Рәхмәт, Салават Закич. Монда да япканнар.
Көз алдына кетірегіз. Ауыл. Обедтан соң екі әбей ләштет сатып отыра. Вот мен айтам, менің анық жайға қойдым. Ол бәрәңгені отырта білмейлер. Арасын метрға метр қойы әйме. Түннің бойы қояды. Бай бірлері бет. Көміме міне шамадар отырта. Не үйіп болай. Тігінде барсыңдар мен айтам. Әлік бейт алайық. Әлік башқа шәрі. Нәрсе? Бабай өлген. Ярар. Мен айтам, үйленінді. Әлік құртыны міне. Бабай өлгенді. Өлмәгән ул, налоговый килгәндә үлгән булып кыйланырга 3 ел әзерләнә. Тор әле. Уй, үләм. Кыйланма. Барана, малларның астына алып кер әле тиз бул. Син житки терминатор түгел, бармаң озынайып күзне тишмей. Ишхан әле бармана. Ишхан әле бармана. Җәмәгать, сезгә тәкъдим итәбез бию номера. Ул да булса сыйыр һәм Доярка мәхәббәте. Karşılarına çıkar bulsam min kilirmen Ağlarıma tizlenirlik Kışım jitse kişirirmen Yok yok aşılama Yazmışına hurlama Sinemine gazapladın günüme Yaşırık uzgan, hisler tuzgan Nice yıllar kötü buzgan Nindigine salkın jiller Uzdım ipen aramızdan Yok yok aşılama Yazmışına hurlama Sinemine min sinemine Sinemine gazapladın Muhtaram тамашашы, көрәсізме біз келесі этапқа узар үшін күпме көш қоябыз. Muhtaram жюри, әгәр дә біз ярым финалда сіздің белән күрешмәсәк, ул сезнең гаип булачак. Килегез ярым финалга әзерләнәчәкбез. Мәскәү, понаехали, бик зур рәхмәт. Yazmışına hurlama Sinemine min sinemine Мәскәү шәһәре, понаехали, КВН командасы. Нинди нәтиҗә куябыз, нинди смайлар. Әмри елмая, Ринат елмая, барысы да елмая торган смайлар. Менә шундый уен. Салават абый. Шуннан да бик нык талантлы егетләр. Но этюд скетч дип әйтгәндә беренче ул авырый бер. Да бер сүз әйтмичә генә эшләү ул җитеп әйтим икән. Сүзсез бер бик авыр ул. Ну не миниатюра эшләнеп бетмәгән. Сыерны савып бетерергә. Шуны көтеп утырдым. Безнең аның өчен импровизация бар. Мен де өзімнің пікірімді айтып кетем, егітлер молодцы, бүтәнше болырға тиешті, олар бітем неше йыллар дауамында сәхнәдә, һаман КВН-да, олар инде бу өлкәдә шын профессионал, шуңа күрә просто супер молодцы. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт, Мәскәү КВН командасы, понаехали! Дуслар, менә шундый уен, 4 команда, барысы да елмая торган смайлар. Ничек менә хәзер ярым финалга нинди команданы үткәрербез микән? Импровизация хәлетә. Дуслар, командалар, чыгабыз импровизациягә, алкышлар астыннан каршы алабыз.
Импровизацияның исеме қызық хәл. Хәзер біз жюри әгъзалары белән қызыр хәлләр күрсәтәбез. Жюри, хөрмәтле жюри, сез бер артлы монда чыгасыз сәхнәгә һәм ниндер қызық хәлгә без сезне кертәбез. Һәм сез қызық җөмлә әйтергә тиеш. Һәм менә шул сүзгә командалар, шул сүзгә, шул қызық хәлгә сез ниндер қызық комментарий әйтергә тиеш. Һәм инде кем кызыграк була, кем мощныйрак була, шул җиңә. Башлап җибәрәбез импровизация. Қызық хәл. Беренче булып Җавит абый сезне сәхнәгә чакырасы килә. Әйдәгез алкышлыйк Җавит абый Шакиров. Җавит абый, сез университетта профессор. Әйе, менә күз алдыгызга китерегез. Һәм инде сезнең җөмлә шундый. Бүгенге дәреснең темасын әйт әле. Бүгінгі дәрістің темасын айталы. Қапқа түбінде баш ватабыз. Менә шундый вариант. Қызық. Мәскәү. Бүгінгі дәрістің темасын айталы. Җавит абый, без физрадансың, белмим, пока кейинек әле. Әлмәт. Бүгінгі дәрістің темасын әйтегіз әлі. Менә шулай тормыш иптәшегезгә кич белән әйтерсез. Қызық болды. Ярый, тамам. Җавит абый, зур рәхмәт, алкышлыйбыз. Киләсе безнең герой, ул татар малай, Ринат әйдә сәхнәгә. Татар малай фитнеска китте. Ага. Һәм сорыйсың, тренер, мин дөрес эшлимме? Нәрсә әйтергә әле? Тренер! Бүтін көче аяққа кеткен моның. Хәзер табам. Тренер, мин дөрес эшлимме? Тренер, мин дөрес эшлимме? Белмим. Вроде дөрес. Тренер, мин дөрес эшлимме? Позны үзгәртәбез дә минем арттан кабатлый. Так, әйбәт. Тренер, мин дөрес эшлимме? Ринат, әйдә, минем белә планкага басасың. Планкага басасың минем белә. Так, әйдә. Әйдәгез, әйдәгез. Итак. Дуслар, кем җиңә? Киттек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О! Менә бит зәй шикәре нәрсә эшли кешеләр белән. Мәскәү. Тренер, мин дөрес эшлимме? Бысайын, Инстаграмны төшереп ялгыш эшлисең син. Яхшы. Ринат, зур рәхмәт. Салават абый, ярыма сезне сәхнәгә. Салават абый, сез үзегезнең зоопаркыгызда, без инде барыбыз күрдек аны Инстаграмда, әйме? Һәм инде сезнең шундый җөмләгез. Зоопаркны киңәйтергә кирәк. Нинди хайван тәкъдим итәсез? Әлмәт. Зоопаркны киңәйтергә уйлыйм. Нинди хайван тәкъдим итәсең? Салават абый, здравия желаю. Тагын бер кәҗәне алмыйсызмы? Здравия желаю дигәч башламыйча тора. Оригинально. Так, Зәй районы. Зоопаркны киңәйтергә уйлыйм. Нинди хайван тәкъдим итәсең? Миндә 4 Зәй әбисе бар, кирәк түгелме? Мәскәү. Зоопаркны киңәйтергә уйлыйм. Үгездән башка нинди хайван тәкъдим итәсең? Салат Закич, попугай не нужен! Попугай кирәкме? Менә зоопаркны киңәйтергә уйлыйм. Нинди хайван тәкъдим итәсең? Белмим, 9 айдан күрәбез. Кырмыскалар. Булдымы? Булды. Салават абый, зур рәхмәт, алкышлар. Бик көчле булды бу.
Так, Әбри Хабриев сәхнәгә. Мин универсал алып баручы. Мин универсал алып баручы. Любой бәйрәмне алып барам. Любой бәйрәм. Сезгә нинди бәйрәм алып барга? Так. Мин профессиональный алып баручы. Любой бәйрәмне алып барам. Теләсәң нинди бәйрәмне. Сезгә нинди бәйрәм кирәк? Әйдә шаяртны алып бар әле үзең. Ачуланма бу тамашачы фикере. Ул Мәскәү фикере. Мәскәү фикере белән яшибез бит әле, булай да. Мин универсальный алып баручы. Теләсәң нинди бәйрәмне алып барам. Сезгә нинди бәйрәм кирәк? Безнең әзрәк специфический заказ. В общем, мин, хатыным, минем дустым, аның хатыны. Вот, ничек дип әйтим? Үткәрергә кирәк. Юк, хатыныгыз белән дә килә аласыз инде. Мине монда бәйрәмгә алып баручы итеп түгел, катнашучы итеп чакырыгыз, яме? Яхшы, Әбри, зур рәхмәт. Гөлназ Сафарова сәхнәгә чакырабыз. Гөлназ, син көтүче. Һәм инде синең фраза, синең җөмлә. Кая бара? Кая бара? Кая бара? Әбринең заявкасын отменяем, яме? Ой, рәхмәт, әлмәт булды бу. Кая бара? Выбирай. Или китабыз. Кая бара? Кая бара? Китәсез. Поехали. Расслабься. Мен просто уже чыбыркы күтәрәм, ул миңа булай карый. Получай удовольствие, Муслим. Просто балалар. Кая бара? Сіз былай тіріп Уфа границасында тұрасызмы? Элвин Грейні қаршы алып. Нормально. Так, Мәскәү. Кая бара? Мин просто тегендә барам. Ладно. Так. Кая бара? Ярым финалга. Рәхмәт, Муслим. Кая бара? Борчылма, хакерем. Расслабился бу. Расслабился. Зур рәхмәт, Гөлназ. Дуслар, алкышлар безнең жюри әгъзаларына һәм командаларга. Һәм инде менә хәзер без беләбез, кем безнең ярым финалга чыга. Совещание. Командалар, ничек хәлләр? Көтәбезме? Көтәбез. Жюри әгъзаларыннан Салават абый, сезнең сүзегез. Беренчедән, ничек дип әйтим икән? Менә шушы мин инде гомерем буена жюридә утырдым. Гел. Ләкин мин бер вакытта да укытырга да алмыйм теге Паблатуда, Жәлләптә теге менә мин нимәчә алам. Биректә бюджет урыннарына. Кеше баласын төшереп калдырасың кай вакытта. Шулча вакытта үзәкләр үзелә ул бала өчен, чөнки ул кирәк төшереп калдырмыйча булмый. Чөнки сәхнәгә бүтән кешендә менә сикилә татарда теге җырламаган халык юк, безнең бүтән милләт җырлый, аның барысында укытып булмый. Шунысы менә булар бар да әйбәт. Менә ничек дип икән? Әлмәтнең шпагаты үзе бер номер. Шулай бит. Яшьләрнең ничек дип әйтим икән? Әле фикерләү теге ничек дип әйтим икән? Сәләте теге алар күрәсең башта русча ули, шуны татарчага тәрҗемә итә, ана соңын әйтә фикерне. Шундый авырлыклар бар бит. Ничесең ди хәбез барбыз да. Но минем фикерем мондай. Ләкин сез миңа йөрмәгез. Бу минем фикерем. Өлкәннәргә, әбиләргә хөрмәт, Мәскәүсез яшәп булмый. Минем фикерем.
Мин менә шулай ук әлеге ике команда өчен. Әлмәтләр үпкәләмәгез. Менә беренче конкурста барыбызда матур билге куйдык. Сүз дә юк. Но икенчесе килеп җитә башлагач, уйландыра башлады. Менә әйтәм, менә монда хәзер төшеп кала башлыйлар. Иң ние шул булачак авыр. Шуңа күрә дә менә мин дә ике командага тавыш бирәм. Мәскәүләр һәм Зәй әбиләре. Рәхмәт бик зур, аңлашылды. Күп сөйләмим, Зәй әбисе, Әлмәт, Понаехали. Әй, Мәскәү, 3 команда. Мин шулай тавыш бирәм. Ярый. Бүрік бізге ошыланмағыз, бүрік бізге рәнжімәгіз. Бұл ойын. Ойында бұла өтушілер, ойында бұла түшіп қалушылар. Түшіп қалушыларға бұл кішкінәгіне, кішкінәгіне түл хәтта зор стимул болсын. Келешекте тағы да яшырақ, тағы да камилірек, тағы да қызығырақ номерлар әзірлерге, шығыштар әзірлерге. Сіздің әлі бүтінісі де алды. Бұның білән тоқталмағыз. Эшләргә дә эшләргә, тырышырга да тырышырга. Зәй әбиләре, Мәскәү. Дуслар, нәтиҗә 2 команда ярым финалга чыга. Ул инде Мәскәү понаехали. Һәм Зәй әбисе Зәй районы. Алкышлыйк Әлмәтне һәм Мөслим Кырмыскасын. Шуның белән безнең ширик финалның беренче өлеше ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!